Kütüp alıngan muzikal proyekt Seylan Festivali'nin 4-nче сезоны. Яңа yüzler, яңа тавышлар, яңа кичерешләр. Seylan Festivali'nin сайлап алу этабын башлыйбыз. Һәм инде әлбәттә жюри белән дә танышырга вакыт. Бәйге булгач, жюри да монда. Инде дуслар, Татарстанның атказанган артисты Алсу Абелханова бүгін бездә кунакта. Алсу, исәнмесез? Исәнмесез. Biz әлбәттә балаларга бүген уңышлар телибез һәм инде аларның матур чыгышларын күрергә әзербез. Шулай булсын дип ышанып калабыз. Һәм инде дуслар, Seylan Festivali'ның дусты Илгиз Шәйхразиев. Сәлам, Илгиз. Балалар, бүгін бәйрәм, бүгін сезнең бәйрәм. Рәхәтләнеп ял итегез, рәхәтләнеп күңел ачыгыз һәм рәхәтләнеп җырлагыз. Өченче жюри агзасы Нурлы егет. Шулай ук Илгиз. Илгиз Мөхәддинов бүгін бездә. Илгиз, сәлам. Сәлам. Бар тик уңышлар. Бүгінгі көндә сезнең хәзер вакыт һәм сез үзегезне күрсәтә аласыз. Бик зур, бик җаваплы эшегез. Һәм инде 16 баладан сезгә 2 тапшыруның ахырында бары тик 8-ен генә киләсе этапка үткәрергә кирәк булачак. Шуңа күрә гадел булыгыз һәм инде иң беренче чиратта без дә сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Ә без беренче башкаручыны каршы алабыз. Әминә Мортазина. Мин Әминә Мортазина. Миңа 10 яшь. Мин республикабызның иң матур шәһәре Казаннан. Балалар бакчасыннан бирле җырга гашык. Хәзерге вакытта 16-нчы татар-инглиз гимназиясендә һәм Петр Ильич Чайковский исемендәге беренче музыка мәктәбендә укыйм. Мин Казан шәһәр филармониясының солисты. Репертуарымда татар халык җырлары, ретро, классик әсәрләр һәм мөнәҗәтләр бар. Рус, инглиз, казах, немец, француз телләрендә дә җырлыйм. 2019 елда Seylan фестиваленең ярым финалисты булдым. Быелгы максатым финалга узу. Seylan фестивалендә үземә һәм барлык катнашучыларга уңышлар телим.
Әйе, балачак һәркемнең исендә калачак, ләкин минемчә Әминәнең балачагы Сәйлән фестивалендә инде ничәнче сезон буе шулай исендә калачактыр дип ышанып калам. Сезнең фикерләр, хөрмәтле жюри? Бу кызның киләчәге бик зур. Һәм менә күрерсең әле танылган җырчы була үскәч дип әйттем, чөнки аның потенциал күренеп тора. Менә bir-iki notaдан соң. Һәм инде эмоциональ яктан шулай бик актив, чөнки безнең егетләребезгә күз кысып та өлгерде. Аларның йөрәкләрен шулай йомшартып, мин инде югары бал куяр идем, чөнки монда бер сүзсез бернинди дә киртәләр аңа күрмим. Егетләргә күз кысты дигәннән Әминә кемгә күбрәк күз кыстың? Илгиз абыйгамы яки Илгиз абыйгамы? Аның энергиясе җитә бөтенесенә. Илгиз Шахразиев. Әминә, син афәрин сиңа, син маладис татарча әйтмешли, шәшерәп торасың. Менә андый шәшерәп торган кешеләр ул гел ошый ул, менә дип торган кешеләр ул бөтен кешене җәлеп итә. Инде бөтен кешегә андый кешеләр ошый. Син миңа әле ошады, син кыска ноталар эчендә дә әле мелизмнарда эшләп өлгерә аласың. Әле миңа шунысы ошый, менә җырчыларда алар җырлый белгәннәрен белеп, кайбер ноталарны үзенчә дә җырлый алалар. Син кайбер нотаны сидиндә дип дә җибәрә аласың. Менә ул теге вокал яктан ул бик дөрес ноталар түгел, эстрадада, халыкчан җырларда алар булырга тиеш. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Илгиз. Илгиз Мөхәддинов. Бары тик уңышлар, укытышың сөйләгән әйберләренә барсын тыңла. Сез бик дөрес юлда уңышларга тәп калам. Рәхмәт сиңа, бик зур затып калабыз сине һәм Сезгә дә рәхмәт. рәхмәт бик зур. Рәхмәт, затып калабыз сине. Рәхим итеп. Әйдәгез алкышлар белән затып калыйк. Без сәхнәдә Самир Камаловны каршы алабыз. Сәлам, таныш булыйк. Минем исемем Самир. Миңа 12 яшь. Мин Шишсайдан. 3 яшемнән җырлый башладым. Бер генә көнем дә җырсыз үтми. Татар халык җырларын башкарырга яратам. Минем киләчәктә җырчы буласым килә. Мин карате белән шөгыльләнәм һәм музыка мәктәбенә йөрим. Шаян ТВ каналын карарга яратам. Сәйлән фестивален күргәч, үз-үземне сынарга булдым. Yıldızlar sende den ozgan inde
Исегездә калдырыгыз бу исемне. Самир Камалов. Исемедән инде яңгырашлы әҗры. Нинди хисләр калгандыр сездә, хөрмәтле жюри? Бу юлы никтер менә Илгизнең Мөхәддиновның әйтәсе килә сыман, шуңа күрә әйдәгез Илгиз. Бар шундый бу бик авыр җыр бу дөресен әйткәндә. Әз генә динамика белән нитергә киләчәктә әйтеп карарсың, шуңа динамиканы карабрак, яме? Чөнки бу шундый җыр теге салмак ниндидер переливание шул чакта кояш. Име кайсы бер җирләрдә кычкырыбрак алган шикелле булды. Ләкин тулысынча бик молодец. Шуннан да бик авыр җыр, 12 яшь өчен бу җырны җырларга нинди талант, көч бирергә кирәк, шуннан да молодец. Уңышлар. Бу юлы егетләр башлагач, әйдәгез егетләр белән дәвам итик инде. Самир, бик матур җырладың. Синең өске ноталарың, белмим, фәрештәләр тавышларына ашаган беләсезме? Әллә кайларга алып китә. Әзрәк кенә аскы ноталарны да, менә аскы ноталарда син йомшак җырлыйсың. Өске нотага киткәч син каты бирәсең. Менә ул катылыкны азакы өлешендә биргән булсаң, бу нидер бер өскә таба күтәрелү булыр иде. Былай син бик матур җырладың. Тагын менә җырның тарихын сөйли белергә, өйрәнергә кирәк. Нәрсә син күрәсең? Йолдыз белән кояш арасындагы булган мөнәсәбәт, әйме? Менә аны сөйләргә кирәк. Аны ничектер укытучы белән эшләп, былай тавышың яңгырап тора, саклап калдыр шушы тавышыңны. Укытучыгыз белән матур итеп эшләгез. Беренчедән әйтәсем килә, Самир, синең тембрың бик матур. Һәм тембр синең бик үзенчәлекле. Менә егетләрдә улай бер еш очрамый дип әйтсәм дә була, чөнки матур тембр ул табигатьтән бирелгән бүләк. Син шушы тембрыңны сакла, һәм инде әлбәттә ул синең иң көчле ягың. Икенчедән, мин егетләр белән килешәм, бу дөрестән дә бик авыр җыр. Менә син елмайып җырлаганга, шулай елмайып җырлау ул дөрес. Елмайганда җырларга да җиңелрәк, үзең дә ничектер үзеңне җиңелрәк хис итәсең. Шулай бит. Шуңа күрә әгәр дә сиңа укытучың әйткән икән, елмай дип булса, бу нәрсә дөрес. Әмма дә ләкин менә егетләр әйткән момент искә киткәндә, менә шушы җиреме, анда елмаю урынына күбрәк авызыңны ачсаң, әйме? Менә глубже, если возьмешь, ул синең нотаң көчлерәк була. Әле бөтен нәрсә алда. Шуңа күрә мин сиңа шулай бик зур бәя куям, бик ошады синең чыгышың. Молодец, молодец. Затып калабыз Самирны. Алкышлар белән әлбәттә. Һәм без Стелла Егорованы каршы алабыз. Сәлам, минем исемем Стелла Егорова. Миңа 12 яшь. Мин балалар бакчасыннан бирле җырлыйм. Әтием җырларга бик ярата. Гармонда да уйный белә. Җырга мәхәббәтем аннан күчкән дип уйлыйм. Мин музыка мәктәбендә фортепиано белән дә шөгыльләнәм. Төрле конкурсларда катнашам. Мәктәптә дә бишле билгеләренә генә укыйм. Крашын җырларын яратып башкарам. Ә сәхнәгә чыгар алдыннан бик дулкынланам. Ләкин минуты җиткәч, үземне кулга алам. Сәйлән фестивалендә мин җиңәргә хыялланам. Кашын кара буйың, зипа күзеңдә кара синең. Кашын кара буйың,
şeffaf gözünde kara senin. Kara gözüne karasam yüreğim cana minim. Kara gözüne karasam yüreğim cana minim. Karlamaneday karay gözlerinley börülgenday yüzlerin şigardan demli ay baldan tatlı süyem digen sözlerin. Almaları şeyleri kızarıp pişireli. Almaları şeyleri kızarıp pişireli. Bugün iyisine düşmese ertege düşereli. Bugün iyisine düşmese ertege düşereli. Şın şın eydemin Allah'ım. Göz aldımdan bir de gitmi yılmayıp karıları. Göz aldımdan bir de gitmi yılmayıp karıları. Şın eydemin Allah'ım. Göz aldımdan bir de gitmi yılmayıp karıları. Göz aldımdan bir de gitmi yılmayıp karıları. Göz aldımdan bir de gitmi yılmayıp karıları. Әфәрин Стелла сиңа. Әфәрин. Дулкынланып басып тора карагыз. Дулкынланма, бар да әйбәт. Бар да әйбәт. Хәзер сиңа шундый матур җылы сүзләр әйтергә тиешләр. Мин чөнки синең җырлавыңны ишеттем. Стелла, гомумән әйткәндә керәшен җырларын бик нык яратам. Минемчә, керәшен җырларын яратмаган кешеләр юктыр. Аларда үзенең ритмикасы бар, үзенең ниндидер бер такты бар, формасы бар. Бик матур җырладың, бик дөрес, халыкчан итеп җырладың, беләсеңме? Монда ниндидер вокаль, ниндидер әләнди, алар кирәкми, беләсеңме? Бу менә бөтен шушы формага туры килешле итеп, син бик матур итеп җырладың. Вокалыңны да күрсәттең, диапазоныңны да күрсәттең. Әз генә миңа энергия җитмәде. Әз генә энергияны тагын да көчлерәк бирсәң, чөнки күренеп тора синең эштәге дөньяң бик бай. Һәм инде син үзең тотышыңда шундый Стелла шикелле солидныймы? Менә әз генә дигән җирдә менә энергияны тагы да күбрәк бирсәң, тагын да әйбәтрәк була. Ешіннан да менә дулкынлану, әз генә ничектер үзеңне каушаттымы шунда дип әйтимме, эме? Иң башында беренче нотадан ук әз генә сизелде ул теге. Ялгыштым, үзеңдә күренде ул, үзем нидер ялгышу эшләдем шикелле булды. Бушылма, бөтен нәрсә яхшы булды. Бу әлбәттә шул олай берләр опыт белән килә инде, эме? Һәр чыгыш белән килә андый берләр. Мин үзем дә шулай идем. Һаман бушылма. Бу шундый җырлар Хаман шулай итеп, токтап тора торган Әлфия апа шикелле, дип җибәрергә кирәк андай җырларны. Беләсеңме? Курыкма, бир подача. Син үзеңнекен булган күңелдәге чыгар да бир. Яме? Киләчәктә дә уңышлар сиңа. Синең чыгышың, Стелла, беркемне дә аеруча жюриларны битараф калдырмады. Сау бул. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Молодец. Молодец. Безнең кайбер катнашучыларыбыз янәдән Сәйлән фестивалендә үзләренең көчләрен сыйлар. Менә Элина Чеботарева шундыйлардан. Сәлам, мин Элина Чеботарева. Миңа 10 яшь. Мин Казан шәһәреннән. 4 яшемнән Тимер юлчылар мәдәният сараеның Фадиес вокал студиясына җыр дәресләренә йөрим. Казан шәһәренең 151 мәктәбендә белем алам. Музыка мәктәбендә хор һәм фортепиано бүлекләрендә укыйм. Бию, инглиз теле, рәсем белән кызыксынам. Татар халык җырларын аеруча яратып башкарам. Мин Сәйлән фестивалендә үземне 2нче тапкыр сыйным. Сәйлән ул яңа дуслар, үсеш һәм бик зур тәҗрибә. Безнең өчен иң мөһиме жюриларның бәясе. Миңа уңышлар теләгез.
Безнең шырның әлі шаугер килеп, шеше ғотадырған бір мәлі. Ашықтырма ғымыр, ашықтырма, ертерек биткізім келмәлі. Тоқтай алмайым хаман жырылайым әлі, көңіліме туғаш есләрім. Ашықтырма ғымыр, ашықтырма, туймағандыр әлі ишләрім. Аны жыр. Алимыз. Гүмәр көзім келме, сабар иче, урылмаған әлі қарларым. Хәй, ашықтырма ғымыр, ашықтырма, жырламаған әлі жырларым. Тоқтай алмайым хаман жырлайым әлі, көңіліме туғаш есләрім. Ашықтырма ғымыр, ашықтырма, жырламаған әлі жырларым. Тоқтай алмайым хаман жырлайым әлі, көңіліме туғаш есләрім. Ашықтырма ғымыр, ашықтырма, жырламаған әлі жырларым. Элина, афарин сиңа. Ничектер шундай жеңіл, рәхәт, тыңлана әлеге жыр. Жюри, сізден енді хисләр қалды. Ауыррақ болмады ма сеңе таңданыс бойынша? Юк. Юк, аста югары ноталар сиңа жеңіл берілә. Менә астагы ноталар ауыррақ шикелле дип тыйылды минем өчен. Бәлки қауышауды. Бәлки каушаудыр инде шуңа дип. Шуның өчен сорыйсым килгәне. Әйе, әлбәттә, дулкынлану бар, һич шиксез. Әйе. Монда аңлаганыгызча эш шундый артист каршына чыгуы да ни тора бит әле. Ул түгел, без дә каушыйбыз дөресен әйткәндә. Элина, бик матур жырладың. Жыр шынлап тұрып әйткәндә авыр. Һәм афарин сиңа, курыкмыйча шушы жырны алганың өчен, синең остазыңа, шушы жыр өчен, шушы жырга тотынганыгыз өчен. Жыр бик фәлсәфи, аны инде 12 яшьтә, 10, сиңа 10 яшь, әйме? 10 яшь. 10 яшьтә әле бик аңлап бетереп булмый. Ул жырның бик тирән мәгънәләрен, әйе, аскы нотларны ничектер дөресрәкме, нидер бер изләнергә кирәк. Өске нотларында матур булды. Тик миңа әз генә, шүт кенә җитмәде. Азакта тагын да нәрсәдер бирергә кирәк иде. Яисә әзрәк кенә бүтәнчәрәк Боргалап җибәргән, әйме? боргалап, Әйе. өскә китеп, нидер бер надрыв кирәк монда, беләсең, Тембр белән өзелергә кирәк әзрәк кенә аста. Ашыктырма дип. Менә шул кирәк. Рәхмәт бик зур. Безгә былай итеп әйтеп кешеләр торучы булмады. Менә без конкурска килә идек, җырлыйдык. Рәхмәт. Бар Спасибо, дальше. Булды. Беркем дә безгә каралы, тукталы, әйдә менә былай. Бу үзенә күрә мастер-класс. Мастер-класс. Да, Әйе. киңәш, без бит инде киңәш генә бирәбез. Без әйе. бер Шуңа нинди күрә жюрида түгел, без күбрәк теге үзе ярдәм бирүче кешеләр. Әйе, бүгенгедә безгә ниндидер бәя киләчәк бирүче кешеләр дә түгел, менә адым киләчәк адымыгыз белән. нинди ничек җиңел булырга тиеш икән дип әйтергә. Ягъни сез жюри гына түгел, сез инде остазлар. Безнең
Безнең Сәйлән фестиваленең катнашучылар, алар сезне укытучылар кебек, остазлар кебек, инде жюри кебек кенә кабул итә алалар. Һәм инде әлбәттә артистлар кебек. Шундый артистларның иң матурларының берсе. Рәхмәт. Рәхмәт. Илина, беренчедән, менә мин барыгызга да әйтәсем килә, сез молодцы. Чөнки сез бүген тере тавыш белән җырлыйсыз. Тере тавыш белән җырлау җиңел түгел. Авыр җыр алып сәхнәгә чыгып җырлагансың икән, син молодец. Әгәр дә инде киңәш дип әйтсәк, без инде әйтәм бит менә киңәш кенә бирәбез, әйме, әйбәтрәк булсын дип. Аста мин аңладым, сез шундый форма ясадыгыз бу җырга, әйме, субтон белән башладың, син аннары инде көчле тавышыңны да күрсәттең. Но менә шушы субтон дигән әйберне аны шулай ук җырлый белергә кирәк. Менә ул субтон дыханиесыз булырга тиеш түгел, дигән тавыш белән түгел. Аны шулай ук күкрәккә куярга кирәк. Менә тавыш белән җырларга кирәк. Тагын бер әйбер генә әйтәсем килә. Менә син җырлыйсың име? Һәм бер кулың белән үзеңә гел, менә шулай дирижировать итәсең, ул булыша, мин аңлыйм. Әмма дә ләкин син сәхнәдә, син җырчы. Һәм син уйларга тиеш, бу кулыңа, ул кулыңа сиңа урын табырга кирәк. Ул кул менә кирәк булганда гына берничә мәртәбә генә, ничектер матур гына күрсәтеп кенә, искә киткәндә эмоция булганда гына аны кулланырга була. Ә гел үзеңә менә шулай дирижировать итеп торганда, әйме, ул комачаулый тамашачыга. Үзең аңлыйсыңдыр, әйме? Менә шуңа игътибар ит әле. Чөнки эмоцияларың синең булды, мин күрдем, син күңелеңне биреп җырладың. Тулысынча әйткәндә, бик матур чыгыш. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт бик зур. Һәм уңышлар. Мондый җырлар алу бу ниндидер югарылыкка күтәрелү. Чөнки авырлыкларны алмыйча, аларны үтмичә үсеп булмый. Шуның өчен сиңа олы хөрмәт, Илина, һәм инде менә шул алкышлар астында без сине озатып калабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Кирилл Михайлов, каршы алабыз. Мин Кирилл Михайлов, Казаннан. Миңа 11 яшь. Мин музыка мәктәбендә укыйм, җырлыйм һәм гитарада уйныйм. Сәхнәгә беренче тапкыр 5 яшемдә чыктым. Мине Шук малай дип әйтәләр. Экстрим яратканга урам паркында еш булам. Самокатта шәп йөрергә шунда ирендем. Минем апам Камилә бик матур җырлый. Ул Сәйлән фестиваленең беренче сезонында җиңүче булды. Минем дә аның кебек җиңүче буласым килә. Кирилл бүген иң ватан пәрвар егет булып чыкты бит әле. Кирилл, афәрин сиңа. Һәм инде без син әзерме жюриларның фикерләрен, киңәшләрен ишетергә?
Әзер? Әзер. Әзер. Ул әзер, без әзер, тамашачылар көтәләр, Кирилл көтә, мин көтәм. Шын патриот үсә менә шады. Минемчә, Ватаным Илгиздән Татарстан. башларга кирәк. Ул безнең оперный студияларны үткән кеше, Үзем классика яратам. тавышларын Әйе, үткән Карап кеше. Булат операсыны. Патриотик җырлар, Әйе, мин үзем Идел буе кайнарын җырларга яратам, шын күңелдән. Үзем Татарстаным турында, ватаным турында җырларга яратам. Молодец, шын күңелдән котлыйм сине. Котлыйм, молодец. Бар тик эшләргә дә эшләргә үзеңә әле тагын, әлбәттә. Ул өске ноталарны чыгарганда, менә без инде әйтеп үткән идек, дыханияны күбрәк алып, киң җырларга тырышмагыз. Мактыйм әле. Югары нота җырлаганда артка молодец, шын профессионал дәрәҗәсе ул. Бөтен кеше алай әйтми. Кайсы вакытта туп-туры калдыралар да аны эшлиләр. Молодец, дөрес эшләгәнсең, микрофон белән эшли беләсең. Кирилл, афәрин, авыр җыр, тисе туры зур. Сиңа әле 10 гына яшь, синең әле беләсе, аңлыйсы һәм җырлыйсы җырлар һәм ашасы дөньялар әле күп. Бер әйтәсем килә, син нигәдер җырның икенче өлешендә генә кабынып киттең. Беренче өлешендә ничектер эзләндеңме, ничектер каушадыңмы, нәрсәме? Икенче өлешендә, синең башланды. Менә шул икенче өлешеңә игътибар итеп, беренче өлешенә дә күчерсәң, теге копировать, вставить ясасаң, нирәк була. Яма матуррак була. Булай, афәрин. Егетләрдән соң мин нәрсә әйтәм инде. Монда ир-егетләр вокалы буенча бөтен нәрсәне әйттеләр. Мин инде вокалга катнашмыйм. Күренешең бик презентабельный, әйме? Бу инде зур нәрсә, шундый матур кием белән, солидный гына чыгып басып, бу инде 50% дип әйтик. Нәрсәнең уңышның зур дәрәҗәләргә ирешергә сиңа телим. Рәхмәт сиңа. Уңышлар килгән. Рәхмәт. Сәхнәбез турында Сәфирә Гыймадиева. Минем исемем Сәфирә. Мин Чистай шәһәреннән. Миңа 10 яшь. 4 яшемнән җырлый башладым. Миңа җырларга бик ошый. Күбрәк татар халык җырларын башкарырга яратам. Мин су йөзәргә, бию түгәрәгенә һәм гарәпчә укырга өйрәнергә йөрим. Музыка мәктәбендә фортепианода уйнарга өйрәнәм. Минем өчен беренче урында гаиләм, әти-әнием, 2 сеңлем. Иң зур хыялым сәхнәдә артистлар белән чыгыш ясау. Сәйлән проекты зур проект. Монда катнашу үз-үземне сынау дип уйлыйм. Уйнап үскән җырлап
гармуннардың лаптына. Оның исеме де сәяхәтче, сәфәр кылучы инде бүген безгә килеп, сәфәр кылып безне шатландырды. Һәм хәзер жюрида үзләренең киңәшләре, сүзләре белән аны шатландырыр дип ышанып калабыз. Сәфирә, бик матур җырладың, бик дөрес җырладың, укытучы әйткәннәрне барысын да эшләдең. Җырны һәрбер нотаны дөрес алдың. Миңа әле ошады. Синең анда син аларны ничектер теге үзенчә һәм халыкчан итеп башкардың. Бу мондый җырлардагы авырлык дип әйтим мин инде, әйме, менә халык җырларында. Алар ике частьтан торалар. Менә шул ике часть һәм иң авыры тыңлаучыны җәлеп итеп торырга, әйме? Чөнки көй бер төрле, ритм бер төрле. Ә монда мин киңәш бирер идем, ул синдә булды, тик тагын да күбрәк басым ясарга, укытышың белән, үз-үзең белән сүзләргә. Кайчан көй кабатлана инде 6-7 куплет бер төрле, монда сүзләр белән генә тыңлаучыны җәлеп итергә була. Сүз нәрсә, шушы куплетта нәрсә? Туганнарым, шушы бу куплетта сандугачлар дип әйтергә кирәктер. Туганнарым дияргә кирәк, беләсеңме? Ничектер төрлеләндерә белергә кирәк. Әлбәттә, сиңа 10 яшь син аларны әле бик үк аңлап бетермисең. Тик алга таба менә шушы мондый гади җырларда, халык җырларында кирәк сүзләр белән чыгарга кирәк. Яисә кайбер җирдә дип җибәрергә кирәктер инде. Ничектер менә төрлеләндерә белергә кирәк. Булай афәрин, бик матур. Синең костюмың матур, калфагың матур, бик матур елмайып. Шын татар кызы. Әйе. Илгиз Мөхәддинов. Беренчедән мин хәзер аңлыйм, нигә төрле төбәкләрдә булып кайттык Татарстанның, әйме? Бөтен кешеләр, хәзерге балалар күбесе татарча белми. Ә мин менә Сәфирә кирде дә карап торам, әйтәм, искиткеч матур күлмәге. Исеме дә Сәфирә бит аның, әйме? Бит инде матур татар халык җырында җырлап биргәч, мин эредем. Мин тыңлап кына утырдым дөресен әйткәндә. Хәзер безнең әбиләрнең, әниләрнең нигә сокланганнарын аңлап бетердем. Бик матур җыр. Илгиз абыйң адаш дөрес әйтте. Бу җырларда әле фраза дигән әйбер бар. Гармуныңны таратып уйнауларга менгәндә дә. Бу бер фраза, аны дыхание алырга кирәк менә шул фразага. Шул фразага карап күбрәк. Менә бары тик менә халык җырларына караганда, менә бу җырга караганда, бу иң мөһим киләчәктә, дәйме? Үзеңә дә җиңел булачак киләчәктә. Уңышлар. Мин инде килешәм егетләр белән, әлбәттә, чыгыш бик матур, бөтен яктан каралган, бөтен яктан әзерләнү күренә, аккуратны, ноталарны матур гына, чиста гына алдың, кирәк вакытта биеп тә күрсәттең. Бер нәрсә генә иң ахырда мин ниндидер бер нык һәм югары нотада бетерерим бу җырны. Әйе, ниндидер бер нокта куерим. Менә син башладың матур гына, һәм дә тайратта дип бетерергә. Ниндидер бер нокта куерга. Та-та-та дип кенә түгел, ниндидер бер шундый коды булырга тиеш, әйме? Мин тагын өстәп кенә әйтәсем килә, гафу итегез. Менә Рамакчы идем, Илгиз. Бер нәрсә син килми икән дип, мин бүген күп сөйләшәм нигәдер. Менә Хәмдүнә Патимиргалиева, мин инде үземнең коллегаларыма да әйтәм. Менә бу талабы хәресе, менә шул җырны ул каяндыр ишеткән, каяндыр алган һәм үзенең репертуарына алган инде, әйме? Ул менә шундый гына көй булган. Ә ул бит аны Хәмдүнә апа, ул гений, беләсеңме? Ул туктагыз әле. Ул баянчыларына да әйткәндер. Әзрәк әйдәгез бүтәнчәрәк итәбез. Икенче куплетын. Икенче куплетаның. Дип үзгәртеп тә җибәргән вариациялар уйлап табылган. Чөнки ул аңлаган. 7 куплет буе мин былай гына йырып чыгам мин. Кешегә кызык буламы? Ул әйдә
Менә мин әле шуны әйтә алам. Бер баянчы да, менә баянда уйный улаймы? Ул әпипә көендәген ике тапкыр бер төрле уйнамый. Ул аны бүтәнчәрәк уйный монда. Икенчерәк мелизмы да икенче булачак. Чөнки ул шын музыкант ние. Мин аңлыйм, хәзер без Сафира синнән бик күп таләп итәбез, әйме? Син колагыңа ул нине җимешне сал, шунда, әйме? Кайчандыр булса да ул җимеш безнең үсеп чыгачак. Алла бер сау теләсә. Әле бит аларның безнең тапшыруларны аннар 1 ел үткәч, 2 ел үткәч, янәдән үзләренең чыгышларының карау мөмкинлеге булачак, һичшиксез. Минемчә, Сафира да үзенең чыгышларына әле һичшиксез әйләнеп кайтачак. Ләкин без сиңа теләп калабыз. Әлеге чыгышың ныкталы түгел, әтерлегенә булсын, тагын сине күрәсебез килә. Рәхмәт сиңа бик зур, Сафира, әлегә озатып калабыз. Молодец. Ләйлә Гатауллинаны каршы алабыз. Сәлам, дуслар. Минем исемем Лейла. Мин Әлмәт шәһәрендә яшим. Миңа 9 яшь. Кичкенәдән җырларга биргә яратам. Гимнастика белән шөгыльләнәм. Рәис Нәгыймов исемендәге музыка мәктәбендә укыйм. Халык җырларын, ретро җырларны яратып җырлыйм. Төрле концертларда, конкурсларда катнашам. Анда яхшы нәтиҗәләргә ирешәм. Үсеп җиткәч, җырчы булырга телим. Сөйлән конкурсын мин Шаян ТВ каналында карап бардым. Быел минем дә катнашып карыйсым килде. Бу конкурста катнашуыма бик шат. Барлык катнашучыларга да уңышлар телим. Молодец. Сыкланып карап туймассың. Зифа буйыгызга да дип әйтәс килә Ләйләне күргәч, тавышын ишеткәч. Елмаеп карап тора Илгиз Мөхәддинов. Анардан башлыйк әле. Безне ишетеп торалар ахыры артта бөтен әйткән сүзләрне һәм менә Ләйлә бөтен нәрсәне ишетеп бетергән ахыры. Дөрес әйткән.
биюгендә харизма, пластика бөтен нәрсә бар урынында дикция гына миңа нитеп аңлашып бетерелмәде. Кайбер сүзләрне аңлап бетермәдем мин. Ләкин мин аны ничектер биюгә дип нит сылтадым. Әйтәм, биегән чакта кайбер сүз хәрефләрне мин аңлап бетерә алмаганмындыр. Ләкин бик яхшы, миңа бик ошады бөтен нәрсәдә. Миңа бик нык ошады безнең Ләйлә безнең күзләре белән уйнаулары. Менә шул мимика, менә ул артист өчен, чөнки бар шундый бер әйтем, бер башка 40 секундтан да артык карап булмый икән. Менә әгәр дә ул баш селкенә һәм ниндидер бер эмоциялар сиңа бирә, ул вакытта инде 40 секундта була, 40 сәгатьтә карап буладыр. Шундый матур, шундый мөлаем кешеләргә. Бик матур булды. Әле миңа ошады шундый бер момент, син кайчакта өске ноталарны ала алмады. На ятим бит ул бит инде авыр алырга, име? Ул ала алмау, ул начар әйбер түгел. Ә менә алдашып җибәрү, ул бик әйбәт әйбер. Кайчан син на ятим бит дип җибәрәсең. Менә син аны ала алмыйсың, тик дип җибәрү. Ул үзенә күрә менә аның ише хитрый ход. Югалып калма ул. Андый матур ниләр, ул әлбәттә синең сиңа афәринме, яисә укытучың сиңа әйткәнме, шулай иттер дип. Ул бик менә аның шәйберләр бик нитә подкупает. Жер вакытында уйлап бетерү ниндидер моментны менә хәзер инде 2-3 тапкыр алгач һәм сизәсең икән ала алмаганы. Хоп, шундый приемнар, ул экстрен ситуациядә баш эшләү. Беренчедән бу эстрада, бу халыкчан җыр, бу халык җыры түгел, бу халыкчан җыр. Аның ише җирләрдә матур итеп менә үзеңчә халыкка, тамашачыга, мин дә сезнең кебек, мин дә ала алмаска мөмкинмен, дип җибәрсәң, ул үзенә бер күрә бер мөлаем бер ход, мөлаем бер адым. Шуңа күрә афәрин генә костюмың матур, читекләрең, ул сачларың, бу инде афәрин генә сиңа. Менә кайбер җирләрдә дыхание җитмәде. Дикционны шуңа дип ниткән. Менә үзең дә сизәсеңдер, име сулыш җитми кебек кайбер җирләрдә. Ул инде әлбәттә шулай ук опыт белән килә. Дыхание өстендә әлбәттә эшләргә кирәк. Ул иң төпле, иң кирәкле базовый әйбер дыхание. Һәм инде менә шушы дыханиедә урынына килгәч, әйме бөтенесе тагы да әйбәтрәк була. Рәхмәт. Рәхмәт, сиңа рәхмәт Ләйлә. Үзеңнең монда чыгышың, нурлы йөзең белән безнең сәхнәбезне һәм безнең жюри әгъзаларының йөзләрен балкытып җибәргәнең өчен рәхмәт сиңа бик зур. Сәйид Галиуллинны каршы алыйк. Сәлам, мин Сәйид Галиуллин. Миңа 10 яшь. Мин Казан шәһәрендә яшим. Җырларга яратам. Бик күп конкурсларда лауреат исеменә лайык булдым. Җырдан кала, мин дзюдо белән шөгыльләнәм. Җиңүләрем дә бар. Киләчәктә исә минем табиб буласым килә. Сәйлән фестивалендә катнашуыма мин бик шат. Узган ел абыем Әмир әлеге фестивальдә җиңүче булды. Минем дә үземне сынап карыйсым һәм җиңәсем килә. Ya, temporan ini ya.
бейсі келе малай. Окей. Düşsek eğer su boyuna, gülge kormak salırбыз. Yıllar yugan sabıy şakna, belki izin topurбыз. Şegalı keşlerik, şul pişen isterik, yüreklerine dertlendirip uyatadır ikizlerine. Şegalı keşlerik, şul pişen isterik, yüreklerine dertlendirip uyatadır ikizlerine. Şegalı keşlerik, şul pişen isterik, yüreklerine dertlendirip uyatadır ikizlerine. Şegalı keşlerik, şul pişen isterik, yüreklerine dertlendirip uyatadır ikizlerine. Yüreklerine dertlendirip uyatadır ikizlerine. Ek şul lavut isterik. Ничек жамағат, ә? Супер. Сіздің кезіңізде бүтін нәрсе көрінейдін, ләкин шулайды тауышларыңызда ишетегенде. Менә мөмкин булса мин башлыйм әле. Башлагыз Бүтән әле. сүзләремне әйтеп бетерәләр. Менә шын артист чыкты сәхнәгә. Шын артист дип әйтәсем килә. Бүтән яктан форма, җырның формасы әйме, хәрәкәтләре, киеме, киемең дип әйтим әле, Сәйит әйме, үзең әйтим әле. Елмаюларың, вокал, менә бигәндә дә чипчиста, сулышы да бердә бозылмады, әйме, менә нык сулыш белән җырладың. Bütün notalarını aldın. Kirek vakitte biyip de күрсәтте. Менә миңа җитмәде менә шушы дәрт. Дәртле җырда шундый дәрт булганда, менә без Илгиз әйтә, мин хәзер чыгып бiyim димәйтәм, бар, юк, бызмыйм аның номерын ди. Менә шундый хис туарга тиеш тамашачыда. Менә җырчы җырлаганда, ул үзенең энергиясын биреп җырлаганда, яме ул күчә һәм тамашачы нишлим икән? Ой, мин дә җырлыйм, мин дә хәзер бiyim, менә мин хәзер кул чабам дип утырырга тиеш, рәхәтләнеп. Менә шуңа күрә афәрин, молодец, синең педагогыңа мин белмим, кем синең белән шөгыльләнә, әтиеңме, әниеңме, педагог. Бишле куйрым, зур бәя куйрым, чөнки менә монда даже форма эшләң. Менә дәртле җыр әйме? Әмма дә ләкин аның бер җирендә ул пианога күчте. Пианога бисовка булды аның. И китте тагын, и раскачка. Менә бу форма дигән әйбер, шуңа күрә молодец. Син бик талантлы һәм син тоясың, кайда нәрсә эшләргә, кайда ничек елмаерга, кайда кулыңны кайсы җирдә ничек куярга. Менә бу синең үзеңдә табигатьтән булган тою, ул сиңа зур шулай ук бүләк. Білесізбі нәрсесі қызық һәм қиммәтлі. Менә біз балалар жырлаганда ниндидер күңел кыллары белән генә тоемлыйбыз, ул хисләрне кичерәбез. Алар ничектер йөрәккә барып җитә, үтә, ләкин моны сез шул ук безнең кайдан килгән хисләрне фәнни терминнар белән аңлатып җибәрүегез, минемчә, бәлки шуннан килдемени ул, химиясе шуннан башланамыни әле дип уйлап куясың. Илгиз Шәһразиев. Сәйит, афәрин, Алсу апаң әйткәннәргә кушылам, сиңа бирелгән талантны алып, тагын да үзеңә үстер, чөнки уңыш ул әле тагын эш үзенең үстендә эш. Мин карап утырдым, әйтәм, бу бит шын татар малайы. Беләсеңме, син бүтән ниләргә туры килеп эшләдең. Җырладың да, биедең дә, елмайдың да. Эх, та дип җибәрдең, әйме? Мин уйлап утырдым, син туп кебек булдың, беләсеңме? Менә туп инде шулай сикереп йөрим, аны туктатып та булмый. Менә шул туп кебек син сикердең. Бик миңа ошады. Дәртең, татарлыгың, безнең татар халкында, татар җегетләрендә булган дәртне син безгә күрсәтә алдың җырың белән, үзең белән һәм костюмың белән бүтән яктан. Рәхмәт сиңа. Җыры да әйбәт сайланган. Менә җыр сайлау зур әйбер ул. Бәйгедә, сәхнәдә аңа туры килгән җыр, менә балага, 10 яшьлек балага туры килгән җыр һәм шулай ук безгә менә тыңларга мөмкинлек бирә торган җыр, әйме? Молодец, шын күңелдә әйтәм сиңа. Бик һәрбер менә биюдә, җырлауда бөтен нәрсә туры килде, ләкин шуннан да туктама. Менә
Мен сиңа шулай дип әйтәм. Халык җырларын җырлый аласың. Классик әсәрләрендә карап карагыз киләчәктә. Име, чөнки артист, мен язып та куйдым, бөтен нинде артист дип кенә яздым. Артист ул коммуникабельный кеше. Ул эстрада җырында җырлый белергә тиеш. Французский шансонда җырлый белергә тиеш. Универсаль кеше. Универсаль. Име, халык җырларында, академический ниндидер, опера ниндидер, арияларында җырлый белергә тиеш. Һәм син үзең генә туктата аласың нәрсәдә булса. Име? Бер кашанда бер нәрсәдән курыкма. Сиңа киңәш биргән кешеләрне тыңла, ләкин үз уеныңда бул һәм укытучыңны тыңла. Бу яшьтә иң менә шул төгә куркыныч тайпылып китү кайдыр. Хаман Mesela Ruzel abinin kebek rap bilen taypılıp gitsen, yalgış bik naşar bulaşır. Ялгышып кетәчәксең. Синең кулыңны кысасы килгән иде баядан ук тау йөрүшә тавышыңны ишеткәч рәхмәт. Затып калабыз. Бик серьезный егет бу белән. Хөрмәтле тамашачылар, бүген сез беренче 8 катнашучыны күрдегез, карадыгыз. Бәлки кем өчендер җан ата да башлагансыздыр. Ләкин әле киләсе тапшыруда без тагын 8 катнашучыны күрсәтәчәкбез. Һәм нәкъ менә киләсе тапшыруда сез финалистларның исемнәрен беләчәксез. Шуңа күрә бездән аерылмагыз, Сәйлән тапшыруын карап барыгыз, безнең белән булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.